районы Чуракай мәктәбенең дүртенче класс укучысы Салахова Таңсылу. Табышмак әйтешү. Көн дә бергә җыелып, буламыни тыелып. Берәүнең башлау җитә, табышмак әйтү китә. Боз дисәң, боз түгел, тоз дисәң, тоз түгел, бал дисәң, бал түгел, кар дисәң, кар түгел. Әбиләр дә ярата, нәниләр дә ярата. Кашык белән аз-аз кабып ашыйлар, тәмләп ялап. Нәрсә ул? Ди Гөлгенә. Җавап инде бер генә. Мороженое, диләр үсеп. Айнур да тормый түзеп. Көн болытлаган чакта, әллә кайда еракта хәтәр көтүче йөри. Озын чыбыркы сөйри. Эй, шартлата шарт та шорт, чыбыркысы ялт та йолт, күк йөзен йөзгә телә. Нәрсә ул? Кемнәр белә? Мин беләм, ди бер малай. Көттереп торма алай. Бөтенесен дә узып, яшен ул, ди дә сузып. Мин дә табышмак әйтим, диеп кушылды Хәким. Кара җәймә өстендә утлы борчак түгелгән. Моңа инде җавапны табу кыен түгел лә. Йолдызлар ул, йолдызлар, диеп кабатлы кызлар. Болытлардан юл ала, җиргә кереп югала. Яңгыр ул дип шунда ук әйтеп куя бер бала. Көн дә шулай җыелып, буламыни тыелып. Берәүнең башлау җитә, табышмак әйтеп.